18 гасырда биредә бакыр эриту заводы эшли. 19 гасырда алтын приискалары була. Мияс елгасы ярында урнашкан һәм елга исемен алган җирлеккә шәһәр статусы 1926 елда бирелә. 1941 елда бирегә Мәскәү автомобиль заводы цехлары күчерелә. Һәм 44 елның июлендә конвейердан беренче Урал ЗИС-5 автомобильләре китә. Бөек Ватан сугышында төп коралларның берсе Катюша дип аталган артиллерия нәкъ менә шушы машиналарга урнаштырылган. Шәһәрдә хәзер башка предприятиелар булуга карамастан, Миясны Көньяк Урал машина төзелеше йөрәге дип атыйлар. Урал йөк автомобильләре җитештерүче бу заводта якташыбыз Ләлә Бикбаева да 35 ел хезмәт куйды. Эшләдем инженер-технолог, машиналар җыйдык. Безгә чертежлар килә инде. Без шул чертежларга карап инде технология язабыз. Ул эшләгән цех заводның төп конвейеры дип атала. 400 елга якын эшләү дәверендә аның күзәтү астында Урал машиналарының ничә төре һәм күпме җыелган санап бетерерлек түгел. Безнең конструкторлар, технологлар, улар менә ничә елга теге җитер аларның уйлары инде менә. Тыңгызсыз һәм бик җаваплы эш белән беррәттән Ләлә Бикбаева актив иҗтимагый эшчәнлеккә алып бара. Милли үзаңны торгызу максаты белән Мияста үз тирәсенә шәһәрнең татар хатын-кызларын берләштерде. 5 ел элек барлыкка килгән Ак Калфа клубын биредә милли үзаңны үстерү баскычларының берсе дип атарга була. Үз телебезне, үз динебезне саклап, менә шул әби-бабайлар саклаганнар, без дә алып китеп утырабыз инде үзебездә. Ашсу остасы Люция Эксанова яшьләр белән үзенең ризык әзерләү серләрен уртаклаша. Ләлә Бикбаева кул эшләре буенча мастер-класслар үткәрә. Хәзер яшьләр татар хатын-кызларының милли бизәкләре белән күбрәк кызыксыналар ди ханымнар. Ләлә Әсхат кызы кул эшләренә өйрәтеп кенә калмый, аларга татар халык һөнәрләре, аларның тарихы турында да сөйли. Менә бу минең калган дүбәнидән. Аларның үзләренең станоклары булган. Ул вакытта теге натуральный булган буяулар. Баятлар үткәргәндә чыгарабыз без аны. Кай вакытта кайдан сезгә көч килә дип. Мин әйтәм, безнең артта 7 буынга хәтле анда Коран укыганнар безгә дип, аятлар укыганнар дип. Шуңа күрә без уйлыйм көчле дип. Тагын бер традицияны Фәүзия Фәзрахманова яңарта. Халык иҗатының иң борынгы жанрларының берсе мөнәҗәтләрне пропагандалый ул. Үзенең туган илеме, Казаныма, туганнарыма шуларга башлыйм. Зарны сагынам. 65 ел киткәнеме Казаннан. Элек яшьлек исемен йөрткән, хәзер Уралым дип үзгәртелгән ансамбль берничә дистә еллар биредәге татарларның туган мәдәнияте белән бәйләүче бердән-бер җеп була. Бүген дә ул балаларны милли мәдәнияткә җәлеп итү, аның нигезендә тәрбияләү мөмкинлеге булып тора. Интересно изучать свою традиционную культуру и культуру других народов. Учиться чему-то новому очень интересно, нам нравится. Җыелып, концертлар, башка дәресләр бирү, шундый мәсьәләсе алып баралар әлбәттә. Әмма ләкин инде үзенең булган бер төрле бинасы җыелышып, матур итеп, бер төрле сораулар күтәреп, шушы сорауларны шишә торган урыныбыз әлегә хәтлем юк иде. 1925 елда Мияста мәчет ябылганнан соң җирле мөселманнарга биредә дини ялалар кылу урыны булмаган. 2018 елда гына шәһәрдән 7 чакрым ераклыкта Сәләнкә авылында мөселманнар уртак көч белән мәчет төзи алалар. Бүгенге көндә Миясның үзендә тагын бер җәмигъ мәчете төзелә. Милләтебезнең язмышы динебездә диләрәйме? Безнең милләтебезне саклап калучы әлбәттә иң беренче чиратта динебез булып тора. Дин бирә безгә рух байлыгы. Мияста ислам диненең үткәне һәм бүгенгесе турында сөйләүне без киләсе сюжетта дәвам итәчәкбез. Чиләбе өлкәсенең Мияс шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар.